Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан район һәм шәһәрләрендә Корбан гаете уңаеннан атна дәвамында шәһәр күләм гаилә бәйрәмнәре үткәрелде. Шуларның берсе Корбан фест фестивале традиция буенча Казанның Горький исемендәге Үзәк мәдәният һәм ял паркында узды. Умар ибн Абдул-Азиз хәзрәтләренең әйткән сүзе бар: "Әл-яуму лана айдун ва гадан лана айдун ва куллу яумин ла нахсиллаха фиха фахуа лана айдун." Ул булай дигән: "Бүген безнең өчен бәйрәм көне. Иртәгә дә безнең өчен бәйрәм көне. Һәм көн сайын әгәр дә мөмин гынах, хата, кимчелекләр ясамыйча матур итеп шул көнне уздыра алса, ул безнең өчен шулай ук бәйрәм" дип әйтте. 17 июльдә Балтач районы Бербәш авылында 15-нче мөселман балалар сабан туе оештырыла. Әлеге чара Татарстан Республикасында балалар өчен Корбан бәйрәме уңаеннан үтүче иң зур чараларның берсе. Балалар өчен сабан туе, ә яшьләр өчен ай ахырында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган Бөтен Россия мөселман яшьләре форумы уздырыла. Бер атнага исәпләнгән күчмә җыен Болгарда палаткалар шәһәрчегендә үткәрелә. Яшьләр җыены Россия өммәте файдасына социаль пакетлар булдыру һәм аларны гамәлгә ашыру өчен мөмкинлекләр мәйданчыгында, ягъни катнашучылар Россия мөселман җәмәгатьчелеге тормышындагы төрле мәсьәләләрне хәл итүгә кагылышлы социаль стартапларны оештырырга өйрәнә. Алар идея рәвешендә яки грант алырлык әзер проект булырга да мөмкин. Россия 24 каналында Станислав Назаровның документаль фильмы тәкъдим ителде. Фильм кешеләрнең гасырдан гасырга күчереп алып килгән кыйммәтләре турында сөйли. Кечкенә генә игелекле гамәлләр өчендә шиксез әҗерләр әзерләнгән. Кардәшеңә елмаю да садака булып санала. Ә садака нәрсә соң ул? Ул савап. Савап кылып яшәргә насыйп булсын дип, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү.